Сәлам малайлар һәм кызлар. Масса күләм мәгълүмат чараларына карата яңа закон чыкканлыктан мин сезне алдан ук исәтеп куярга тиешмен. Тыма программасы 16 һәм оннан да олырак яшьтәгеләр өчен юнәлдерелгән. Әгәр сиңа тулы 16 яшь бар икән, рәхим ит. Татар музыкаль авангард сиңа үз ишекләрен ача. Атна буе җыелган соңгы шоу-бизнес яңалыклары, җырчылар социаль челтәрдә, йолдызлы кунак һәм башка моментлар, кызыклы моментлар. Булар барысы да синең күз алдында узачак. Бүгенге программада Раяз һәм Ландыш бадминтон буенча дөнья ракеткалары титулын яуламакчы. Булат Байрамов балыкчылар фестиваленә нигә бармаячак? Гөлназ Сафарова модельер, Вәслә Фаттахова кабат сәхнәдә. Татар җыр фестивале тарихыннан санлы статистика. Җырчылар үзләре нинди музыка тыңлый? Моны без бик тиздән белербез. Кунак клип рубрикасы әңгәмә егетләрнең йөрәкләрен яндыручы Аиша белән узачак. Бадминтон федерациясе татар эстрадасының иң якты йолдызлары булган Ландыш белән Раязга мавыктыргыч проектта катнашырга тәкъдим иткән. Төрле авантюраларга һәрчак әзер торучы Фасыхов моңа бик теләп ризалашса, блондинка, политолог, җырчы Ландыш моңа бик сак караган. Озак кына уйлаганнан соң барыбер ризалашкан. Раязда әлеге спорт төренә мәхәббәтне профессионал бадминтончы кызлар уятса, Ландышның тренировкаларында егетләр ярдәм кулын сызган. Җырчыларыбызга бу уен бик ошаган. Сүз уңаеннан бадминтон уены ике як уенчы ракетка белән бер-берсенә волынка җибәреп уйнаудан гыйбарәт. Хәтерләсәгез, бу уенны безнең президентларыбыз Владимир Путин белән Дмитрий Медведев та уйнаган иде. Раяз белән Ландыш түземсезлек белән ярышны көтә. Аларның кайчан кайда узасын йолдызларыбызның уңышларын мин сезгә җиткерермен һәм алар өчен җан атармын әлбәттә. Язмыш берүк ялыгыз итмә, очрашудан мәхрүм итмә, шатландыр, син берүк ташлап китмә. Күңелләрдә инде безнең чәчәкләре татлы хисле аткандыр, сөю бәхетле итә. Очрашуга Үзенең күпкырлы кеше икәнлеген дәлилләп, Булат Байрамов тагы бер һөнәр үзләштерергә булды. Булат Байрамов балыкчылар фестиваленә барырга теләй. Озакламый Лаеш районында бөтен Россия балыкчылар фестивале узачак. Булат Байрамов та шушы фестивальгә барырга хыяллана. Чөнки Булат балык тутырга бик тә ярата. Тик монда катнашу өчен аның кимәсе юк икән. Шуңа күрә бу планнарын бераз гына кичектереп торырга туры килә. Тик Булат моңаймый, киләчәктә һичшиксез барачакмын ди. Фестивальгә барганчы ул балык тутуда осталыгын арттыра. Тәҗрибә туплый торачак. Мәсәлән, җәй көнендә Мөслим районына кайтып бабасы, бу Ләйсәннең әтисе булып чыга инде, һәм җизнәсе белән 5 килограмм балык тотып килгән. Менә бит, хыялына таба бер адым ясалган диергә була. Булатка балыклы хыялларында уңышлар телик. Кызма зинһар балыкта да, сине үлмин шулай. Шуңа миңа бер кайчан да балык эләкми бугай. Ятылар янында йөри дип сине гаепләмә тагын. Сине генә бары сине яратам бит мин җаным. Яратам бит мин җаным. Яратам бит мин җаным. Яратам бит мин җаным. Гөлназ Сафарова модельер. Бу буш сүзләр түгел. Гөлназ чынлап та үз кием коллекциясын булдырырга ниятли. Әлеге коллекцияда җиңел коктейль күлмәкләре урын алачак. Күлмәкләрнең ниндирәк булачагын Гөлназ инде күз алдына китерә. Үз күлмәк коллекциямны булдыру идеясе күптәннән башымда йөри иде. Ниһаять өлгердем дияргә була. Әкренләп идеяларымны кәгазьгә төшерәм. Эскизлар ясарга өйрәнәм дип уртаклашты Гөлназ. Беренче күлмәкләрен ул махсус үзе өчен әзерли. Шуңа күрә тиздән тамашачы сәхнәдә Гөлназны үзе уйлап чыгарган күлмәкләрдән күрә алачак.
Барда планлаштырганча барса, аннары заказга да күлмәкләр иҗат итәргә мөмкин булачак ди Сәфәрова. Киемнәрен кайсы тукымадан, нинди төстә булуы, хәтта һәрбер вак кына детален Гөлназ үзе уйлап чыгарачак. Тегүгә килгәндә, күптән таныш бик яхшы тегүчесе ярдәмгә киләчәк. Күлмәкләр эксклюзив, бер генә экземплярда булачак һәм журналларда, интернетта күренгән башка модельерларның күлмәк фасоннарын бер дә кабатламаячак дип вәгъдә итә Гөлназ безгә. Узган юлы Татар җыры 2012 фестиваленә әзерлекләр башланды дип сөйләгән идем. Атаклы шәхесләрнең берсе заманында үткәнен белмәгәннең киләчәге булмас дигән цитатасына таянып, Татар җыр фестивале арасында иң популяр булган Татар җырының бераз тарихын яңартып, санлы статистикага күз салыйк әле. 12 ел дәвамында Алтын Бар статуэткасын 247 номинант алган. Бу 10 килограмм алтын дигән сүз. Статуэткалар алышлар буенча рекордсмен Салават, аның арсеналында 13 алтын барс бар. 1999 елда узган беренче фестиваль 5 көн дәвам иткән. Һәм иң мөһиме, бу фестивальне 12 ел эчендә 20 меңгә якын тамашачы килеп караган. Бу елны син дә бу статистиканы үстерүгә өлешеңне кертә аласың. 22 декабрьдә Пирамида күңел ачу үзәгенә Татар җырына рәхим ит. Эстрада җырчыларын контакт социаль челтәрендә тикшерүне дәвам итәбез. Бу юлы миңа аларның нинди музыка яратулары кызык булды. Аларны без гади тыңлаучылар тыңлыйбыз, ә алар нәрсә тыңлыйлар икән? Моның өчен әлбәттә аларның аудиозаписләрендәге плейлистларына күз салыйк. Сәхнәгә яңа аяк баскан шибәр кыз Айгөл Рәхимова чын меломан. Татар җырчыларында, урысныкыларында, чит ил җырчыларында яратып тыңлый икән. Үзенең җырларын 4 октябрь көнне Пирамидада музыкаль десантта бүләк итәчәк. Раяз Фасыйховка Григорий Лепс иҗаты ошый күрәсең. 7 композиция арасында 3-се Лепсныкы. 2 җырның хәтта сүзләре дә бар. Раязның караокеда нинди җырлар җырларга яратканын белдек хәзер. Гөлнара Тимирҗанова бик тыйнак җырчы. Аның аудиоязмаларында бары Гөлнара Тимирҗанова гына. Шулай да шәхси информациясендә Хайдар Бигичев, Зилә Сөнгатуллина, Зөһрә Шәрифуллина җырлавын ошатам дигән юллар бар. Ди Али Шакурның зауыгы бераз үзгә. Күренеп тора, рэпер попса тыңламый. Плейлистында драм-н-бейс, дабстеп, шафл стилендәге җырлар бар. Һәм әлбәттә инде күпчелек урынны рэп алып тора. Әмма TMTV группасында әлегә аудиоязмалар юк. Алай булса, тиздән үзем җырлый башлармын да җырларымны группага куярмын. Сер итеп кенә әйтәм, бер кышак җырчылар TMTV каналына һәм Татар радиосына багышланган җыр яздырдылар. Тиздән аны нәкъ тәменә группабызда күрергә насыйп булачак. Кунак клип рубрикасында бу атнада Байон төркеме. 2 яшь егеттән торган әлеге төркем Үзбәкстанда гына түгел, инде башка өлкәләрдә дә шактый танылган. Һәм үзенең заманча клиплары белән күпләрнең күңелләрен яулап өлгергән. Әйдәгез без дә күрик әле бу егетләрнең иҗат җимешен. Байон төркеме Бибош дип аталган җырлары белән, Бибош безнеңчә тыңлаусыз, йөгәнсез дигәнне аңлата. Карыйбыз.
Тыманың соңғы шығарылышларында бір артлы 3 егіл жыршы келген меңа қонаққа. Бұл елі қыз кішіні шақырға керек деген ой келді меңа. Қыздың да нендей генә бит әле. Қаршы алыгыз Шәріп исемен татар гүзәллеген үзенә жиған Аиша. Күнім тыныш үтті дейсем, жоқ екен бит болмады. Татлы йоқыларым бөліп, телефон шалтырады. Ұнытырға вақыт мені, үмітләнәсің юққа. Неше тапқыр әйттім инде, бүгін соңғысы нұқта. Шалтыратма, аптыратма, біздің мәхәббәт өткен. Сенің матур әкиетлер керек миңа бүтән. Шалтыратма, аптыратма, біздің мәхәббәт өткен. Сенің матур әкиетлер керек миңа бүтән. Янәшәмдә елмайы балқып тора Аиша. Һәм әлбәттә моңа сәбәп бар. Бүгін шақырдым мин аны кунакка Тыма программасына. Килгәнең өчен зур рәхмәт, Аиша. Үзеңә рәхмәт Айват чакырган өчен. Һәм әйтә аласың, исәнмесез ди безнең телевизор караучыларга. Исәнмесез, кадерле тамашачылар, исәнме Айват сиңа. Исәнме дип мин дә җавап бирәм. Аиша, килеп кирде Аиша эстрадага күптән түгел. Һәм беләсеңме, бүгенге көндә радиодан ишетәләр, Аишаны карыйлар телевизордан, ләкин Аиша турында түгел генә нидер мәгълүмат бирүче әлегә чыганак юк. Менә мин эзләп чыктым, гәҗитләрдән, сайтлардан әз генә информация бар, ләкин түгел генә информация юк. Шуның өчен минемчә уңай булыр, кулай булыр, әгәр дә мин иң беренчеләрдән булып сине тулайым ачсам. Гомумән менә үзең кайсы яклардан син музыкага кашан килеп кирдең, һәм гомумән үзең турында бер-ике сүз. Менә шулай дип атыйк әле без бу рубриканы. Мин үзем Орша районыннан. Шушмабаш авылыннан. Ну без анда тумадык. Без иң элек яшәдек Мәскәү өлкәсендә. Ого! Подмосковье дип әйтегендә. Мәскәү асты. Асты дип әйтсәң дә буладыр инде. Анасын күченеп килдек Мамадыш районына. Ул безнең әтиебезнең районы. И аннан соң инде без кайттык Орша районына. Шундай зур географик сәяхәт дип атала бу. Путешествиялар белән йөрибез инде без, сәяхәтчеләр. Хәзерге көндә без Казанда яшибез. Без Әнием һәм минем 4 апам. 4 апа. Киядәме алар? Юк, берсе дә киядә түгел. Җәмәгать, әгәр дә өйләнмәгән егетләр бар икән, рәхим итеп Аишага чыгаласыз. Элемтәгә, әйе, бездә сезгә тиешле товар бик күп, 4. Әле Аиша үзе дә киядә түгел. 5. Күрдегезме җәмәгать? Әйе, Аиша, белдек, кайда тудың, кайда тордың. Һәм гомумән шушы музыкага ничек килеп кирдең? Әле син бит нидер этаплар үткән синдер дип уйлыйм. Музыкага без килеп кирдек тулайым үзебезнең гаилә белән. Без кичкенәдән концертлар куеп йөрдек. Күрше авылларда, районнарда ул безнең акча керү чыганагы иде инде. Акча җитешмәү сәбәпле булгандыр инде ул. Үзебезнең дә теләк булгандыр инде. И шулай без концертлар куя. Орша педагогика колледжына музыка бүлегенә кирдек укырга. Башта 2 апам улы, аннан соң без 2, алардан кала 2 минем апам инде 3-нчесе. Без 2 кирдек. И шулай итеп ничектер музыкага кирип киттек инде, җырлый башладык. Аннан соң Казан музыка сәнгать университетына кирде 2 улы апам. Һәм без дә шулай банкетларда, концертларда җырлап йөри башладык. Һәм бүгенге көндә син көндә команда җырлыйбыз. Улы апам Рәфинә. Ганиуллина. Аны ишетеп беләләр инде. Җанат исегездә калдырыгыз. Ганиуллина Рәфинә безнең Аишаның бер туган апасы. Аиша дип син үзеңнең исемеңне, псевдонимыңны ничектер тәкъдим иттең халыкка. Шул вакытта күпләр әле синең чын исемеңне дә белмиләрдер. Ачасың килмиме андый шушы кичкенә генә секретыңны. Ул сер түгел инде, минем исемем Илсия, чын барлыкта. Паспортта. Аиша дип уйлап чыгардык, чөнки ул вакытта инде бер Илсия бар иде, сәхнәдә безнең Илсия Бәдрәдинова. Шуңа күрә 2 Илсия булмасын өчен псевдоним уйлап чыгара булдык. Әнәсәгә Аиша уйлап чыктыласызмы? Яңгырый, татарча әйтик, Гайша булыр иде ул. Син Аиша дигәнсең. Ну, Гайша дип әйтсәң, ничектер Авылча булып чыга, юкмы? Юк, авылчадан да ничектер аңлашылмас кебек булды. Аиша дип ишеткәнебез бар бит инде, шуңа күрә Аиша минемчә нормаль. Син үзең уйлап таптыңмы бу исемне? Яисә продюсерлар бит? Үзем. Сиңа бу исем күптәннән ошый иде, озак уйладыңмы бу псевдоним өстендә? Ошый иде ул миңа исем, күптәннән ошый иде. Тем более ул Пәйгамбәрнең 18-нче иң яраткан хатынның исеме. Ничәнче?
18-нче. 18-нче? Әйе. Синең андай мондай 18-нче хатын булырга исәпләрең юктыр бит? Юк, андый. Минем 17 хатын бар, 18-нче генә чикмиде. Юк, андый исәбем юк. Жалко. Бар тик беренче. Бар тик беренче. Бердән бер. Аңлашылды. Хәзер сөрүсе килә менә синең беләсеңме, образыңа. Күп кешеләрдә ул ниндидер бер кайбер вакытта шок уята. Кайберләрендә күбрәк егетләрдә инде әлбәттә кызыксыну уята. Менә хәтерлим әле мин синең чыгышыңны Изге Вәли дискотекасында. Бик тә беләсеңме, ничек әйтергә әлеге образны? Ачык образ сүздә юк. Шул вакытта үзенә җәлеп итүче образ. Менә бу образ өстендә шулай ук бераз гына курыкмадыңмы, тамашачы аңламас мине дип. Һәм гомумән син үзеңнең ничектер хәзер сизә башладым мин, эпатаж өстендә эшлисең син үзеңнең киемләреңдә. Миңа барлык кешедәге генә булган әйберләр кирәкми, миңа ничектер аерылырга кирәк. Миңа гомумән эпатажлык ошый, әйе. Ну, прическаңда шуның турында сөйләп торсын. Әйе. Ул Изге Вәли кичәсендәге чыгышымнан мин курыкмадым, бу бары тик сәхнә образы. Мин үземне, мин бит кеше буларак түгел, сәхнә кешесе буларак күрсәттем. Җырыма туры китерберәк костюмны. Шуңа күрә мин бернинди куркыныч начарлык. Ахырдан сүзләр әйтмәделәрме соң менә? Бәлки якыннар, бәлки танышлар, таныш булмаганнарда, бәлки контакты ясаганнардыр. Ну, Аиша, ну, әйтүчләр булды, әйе. Ну, күп дип әйтмәс идем. Күбесе ошатты алайса. Күбесе ошатты. Бәлки миңа аны шулай әйткәннәрдер. Син булмагандай күрдеңме? Әйе. Синең образыңа түгел, синең бит хәзер, беләсеңме, репертуарыңда да шундый кычкырып торучы җырлар бар. Бигрәк тә аның менә миңа искә төшә. Күп тамашалар беләдер инде ул җырны. Менә ул җыр идеясы синдә ничек туды? Ул җырны ничек җырларга булдың? Ничек курыкмадың? Дөрес аңламаслар дип. Кайсы җыр ул? Ну, бер җыр бар бит инде безнең. Ул җыр минем идея түгел. Ул җыр продюсерларның идеясе. Ничектер менә миңа тәкъдим иттеләр дә, мин ярар дип курыкмыйча алып җырладым инде. Гына көе шады, сүзләре вроде бы нормальный. Нормальный. Син үзеңә үз өстеңә алдың, чөнки татар эстрадасында бит әле була юк. Мондый ук текстага җырлар җырлаучы кызлар юк иде. Менә син шундый фикер уяна миндә, шундый образда, әмма син курыкмыйсың экспериментлардан, син курыкмыйсың кеше сүзләреннән. Син һаман үзеңә ничек килешә һәм гомумән эпатаж ягыннан ничегрәк итеп кешене җәлеп итеп була, шушы бөтен алымнарны кулланасың. Шулаймы ул? Әйе. Бу тормышта да шулаймы, әллә син сәхнә өчен генә шулаймы? Юк, тормышта да шулай. Тормышта да син һәрвакыт менә кеше сүзенә карамыйча үзеңнең эш итә беләсең. Ну барбер теге әллә нәрсәләр эшләп атмыйсың инде. Барбер әниләрнең сүзен тыңлыйсың, якыннарның әзрәк айга акыл белән уйлыйсың бит инде. Шуңа күрә, ну, уйлап эш итәсең инде, ну, куркып тормыйсың инде. Менә апаң дидең, әйме? Синең бер туган апаң Рәфинә. Шулай ул инде сиңа караганда күбрәк безнең эстрадада, Габделфәт Сафиннар белән башлап җибәргән иде бу иҗат эшчәнлеген зур сәхнәдә. Әлбәттә, аның да сиңа биргән киңәшләре бардыр. Әлбәттә, сез киңәшләшәсез. Киңәшләшеп торабыз. Мин аңа ниндидер ул киңәшләр сораган, может, мин аннан гел сорап торам. Менә сиңа бүгенге көндәге образыңа, бүгенге көндәге иҗатыңа ул үзен ничек карый, ничек бәя бирә? Әйбәт карый. Синең үзеңнең йөзең булырга тиеш дип әйтә инде. Әгәр дә син үзеңне шулай күрәсең икән, шул юнәлештә бар. Бармы синең яратып шөгыльләнә торган, бәлки хоббиң, эшең җырдан тыш? Эшем бар инде минем. Эшлим. Бу эш, аңлашыла, эш. Менә бәлки син җырдан тыш яратасыңдыр. Күпләр яраталар, киләләр миңа кунаклар. Мин сәяхәт итәргә яратам. Мин яратам киенеп йөрергә. Мин киенеп йөрү шөгыль түгел инде ул. Белмим, менә шундый ниндидер бер шөгыль. Кемдер килеп әйтергә мөмкин. Гөмбә җыярга яратам дип. Юк, яратам, әлбәттә. Нәрсә яратасың? Гөмбәдә җыярга. Гөмбәдә җыярга яратасың. Җилектә җыярга яратам. Бөтенсендә яратам. Вакыт кына булсын, вакыт җитсә, табигатьне бик яратам. Табигатькә чыгам. Аерым бер шөгыль юк инде алайса. Юк, аерым юк инде. Үзеңә генә хас дип әйтик. Син бит әле безнең автоледида. Ничә ел инде син руль артында, Аиша? 3нче ел. 3нче ел. Китте. 3нче ел китте. 2 ел дип әйт инде, ялганнамы? Ну, 2 ел ярым була инде скоро. Һәм булмыймасың ул шундый ситуациялар да 2 ел син руль артында, төгәлеме? Әйе. Юлдан барганда гадәттә бит ничек итәләр? Шибәр кызларны күрсәләр, ике төрле вариант бар. Берсесе, синең әле йөзеңне күрмичә, син юлда ниндидер кагыйдәләрне бозасың икән, кемгәдер юл бирмисең икән, кычкырталар, ачуны чыгаралар. Яисә бер-бер дә синең хатын кыз икәнен күреп, яныңа килеп, елмаеп, яки номерларны сорап, ничегрәк уза менә шушы процесс? Булгалы инде андый ниләр, конечно, танышулар, ниндидер теге
кокетничестволар бар. Күзләр кысыла. Егетләр нитә бит инде шулай. Тик кенә үтеп китми торган егетләр. Кышкыртканнар бар менә син дип. Ну мин үземне әйбәт йөрим дип саныйм. Мин әйбәт. Бүтән хатын-кызлар үзләренә әйбәт йөри дип саныйлар. Ләкин бит статистика икенче саннарны күрсәтә, Аиша. Моңа кадәр әле машина белән теге әз генә булса да башка машиналарны тәп иткән, үпкәнең юкмы? Кыз, юк. Аллаһка шөкер, 2 ел минем бер кемгә берилгәнем дә, аварияларымда булган юк. Югышка берләр булган юк. Миңа берилгәннәре бар, 2 тапкыр. Но минем юк. Демәк син тәртипле һәм бик тә Мин тәртипле, бик карап, бик игътибарлы йөрим. Бүгенге көндә күп кенә хатын-кызларның зур проблемаларына, баш авыртуларына әйләнә аларның фигурасы. Һәм менә шушы фигураны ничек тә алар диеталарга утырып, каядыр салоннарга йөреп, фитнесларга йөреп тотырга тырышалар. Һәм күп вакытта уңышсыз булып чыга алар. Сән карыйм шундый гүзәл кызның гүзәл фигурасы. Менә бу фигураны Табигатьтән килә торган әйбердер инде. Сезнең гаиләдә гомумән бөтенсе шундый стройняшка бар, име? Менә аерым тотыр өчен фигураны Бернинә эшләгәнем юк. фитнесларга йөргәнең юк. Даже фитнеска йөргәнем юк. Алтыдан соң Мин спорт ашыйсың. белән шөгыльләнәм инде булай әзрәк. Ну, үзем өчен генә. 6дан соң да ашыйм. Алтыдан соң ашыйсың? Ашыйм. Кызлар, Төнлә дә алтыдан соң ашау һәм симерү дигән әйтем ул миф. Күрәсезме? Алтыдан соң ашый торган кеше Әйтәм бит мәшһүр. ул табигатьтән тора инде, кешенең үзеннән, кешенең Геннары дип әйтик инде, әйме? Геннардыр. Үзең менә хәзер үзеңнең фигура турында сөйләштек, менә егетләрдә хәзер инде безгә керен генә менә шушы барлык егетләрнең борчы торган сорауны бирү моментына күчәбез. Үзең егетләрдә ниндирәк? Хәзер бездән төзелешен генә түгел, гомумән бәлки характерын, бәлки стиленнән чыгып ниндирәк егетләрне үз итәсең. Чөнки анда түгел икәнен белделәр инде, хәзер утыралар бит. Нинди егетләр яраталар икән дип, егетләр авызларын ачып. Егетләргә килгәндә, менә төгәл генә минем менә шундый ясап куелган егет идеалым юк. Мин егет белән танышып, аралашудан соң миңа күбрәк ички байлыгы да ошый егетләр, ну, конечно, не булсын инде, матур шундай. Үзе матур да булсын, үзе акыллы да булсын, үзе бай да булсын. Юк, бай да булсын дип әйтмәс идем. Ну, нормальный булсын инде. Нормальный булсын, бай була. Һәр яктан килгән егет булса әйбәт инде. Андыйлар бармы ни? Бар. Сен ашыймы менә, беләсеңме? Шундый һаман яңа костюмнарда, яңа футболкаларда, матур прическаларда чыга торган кулына iPad тотып гадәттә стройный гына бер егет. Менә беләсеңме сен кем икән? Ашыймы сен андый егетләр? Конечно, ашыйм, менә аралашырга да ашыйм. Юк, аралашу турында ансыз икенче мәсьәлә. Менә әйтик, кич белән ай астында шигырьләр укыса менә ул егет сиңа. Ничек карар идең моңа? Алай итеп укыганнар юк, әйтә алмыйм, укысалар әйтер идем. Алай сән мин моны белеп торырмын. Юк, гомумән менә нинди итеп күрәсең үзеңнең булачак иреңне дип бер төгәл генә формулировка менә минем шундый күз алдымда юк. Булай икән ул, булай менә ничек миңа. Сен аны күргәч үзем сизәчәкмен дисең инде. Бәлки шулайдыр әйе. Гаилә тормышы корырга әле ашыгасыңмы юкмы? Юк. Ничә яшь икән әйтмибез? Әйтмибез. Гадәттә хатын-кызлардан яшен сорамыйлар. Әйтмибез. Хатын-кыз кыска вакыт 16-да, 18-дә безнең име. Ләкин ярый, менә алай торабыз. Ничә елдан соң планлаштырасың? Минимум 3. Минимум 3. Бу елдан соң. күп бит инде бу, хайран. Бу күп түгел. Юкмы? Күп түгел. Хәзер үтә дә китә. Ләкин әле син алайса аңлавымча бараз гына гаилә тормышына кирип киткәнче үзеңнең карьераңны, үзеңнең иҗат эшчәнлеген тиешле, нигезле баскычка куймакчы буласың. Нинди планнар иҗатта хәзер синең? Синең әлегә клибың юк үзеңнең төшерелгән. Клип төшерергә йөрибез. Клип төшерергә йөрисез. Менә хәзер әйдә уртаклашып китәләр, ниндирәк идеялар белән янасың? Нәрсә көтергә Аишадан тамашачыларга алдагы елларда, алдагы көннәрдә? Әле менә сценарийны основасын ясадык инде. Пока ниндидер яңалыклар кертәбез, ниндидер үзгәрешләр кертәбез сценарийга. Без аны уйлаган идек, җәйге матур көннәрдә булыр төшеребез дип. Өлгереп бетмәдек. Шуңа күрә хәзер менә, может, әбиләр чагын көтербез, матурак көннәр килеп җитсә, инде шул сценкаларны төшереп алырга исәп Бу иде. кайсы җиргә әгәрдә сер булмаса? Нәкъ шул теге җырга. Нәкъ шул теге җиргә. Бу җырның клибын мин бик түземсезлек белән көтәм алайса. Әлеге клипта бәлки сер кичкенә генә интрига ачырсың, хәзер шушы клипны карарга теләүчеләр дәйме? Бәлки шуннан да менә җыр шундый мощный булгач, бәлки ниндидер мощный моментлар да булыр җырда. Булыр. Булыр? Булыр дип уйлыйм. Ләкин инде бер башка безнең эстрадада әлегә төшмәгән клипларга ошамаячак дип аңлыйм моны, әйме?
Мөмкин. Мөмкин. Әле үзең дә белмисең. Үзебез дә белмибез әле. Менә сценарий әйтәм бит, үзгәреп тора, үзгәрешләр нидер кертеп торабыз. Шуңа күрә пока әйтә алмыйм әле. Гомумән иҗатка килгән инде планнар, бәлки яңа композициялар язып син инде альбомда әзерлисеңдер. Безнең хәзер китте модага. Яңа җырлар яздырам, әйе. Менә бу атнада гына 2 яңа җыр яздырдым. Тагын 2 яңа җыр. Менә 4 булган. Бу ниндирәк тематикада хәзер? Без бит инде әйләндек сине шундый кызыклы тематикаларга җырлар Берсе тыңларга. бик кызыклы тематика була тагын. Шулай ук яңгырамаган, гына ишетелмәгән тематика була инде бу. Әйе, шундый. Берсе шундый менә тормышчан. Шул вакытта син үзеңнең менә шушы экстравагантның арасында бераз гына традицион жанрга да урын калдырасың. Нигә бер генә жанрда бармаска соң? Нигә менә әйтик алгансың икән шушы кычкырып торышы жанрны. Шунда гына җырла, шул жанр белән генә иҗат ит. Син юк, син куркасың белә. Менә Юк, куркудан түгел, үзем телим менә тормышчан җырларда булуын. Мин бит үзем гелтей кычкырып тора торган кеше бит инде. Мөнир Рахмаев белән дуэтың бар син, Ак көнләр җырлый алучы. Әйе. Тагын берәр җырчы белән, бәлки кыз җырчы белән дуэт планлаштырмыйсыңмы? Планлаштырабыз. Пока кем икән түгел. Ну синең 4 вариант бар инде. 4 апаң бар бит. Бәлки алар белән чыгырсың. Әйе, лапам белән телим дуэт ясарам. Аннан соң тагын пиджаклар киеп iPod белән чыгучы егет белән дә чыгыра аласың берәр клип. Әгәр дә бик кирәк булса. Сөйләшеп бетерербез. Хорошо. Аиша, минемчә әлеге аралашудан без азмы күпме сине ачыкларга тырыштык. Анысын тамашачы үзе хәл итәр. Шушы моментларда инде без үзебезнең диалогны йомгаклап, терәкләргә күчербез. Гадәттә минем традиция буенча мин әйттерәм терәкләрне җырчыларга. Бәлки синең теләгең бардыр. Миңа шәхсән TMTV каналына һәм тамашачыларга. Теләк. TMTV каналы бик якты, бик матур канал. Шулай алга таба үссен. Халыкны безнең шатландырсын иде. Халкыма телим барысы да яхшы булсын, һәрбер уйлаган эшләрегез тормышка ашсын, сәламәтлек иңлек. Айваз син супер молодец егет. Ой, рәхмәт. Гел шулай кал, шундый булып кал. Айпатларны алыштырып кына тор. Алыштырып кына тор, әйе. Һәм әлбәттә инде алыштырып торырга микән дип уйлап торам шундый чибәр кызларны. Юктыр минемчә. Мин таптым бу кызны. Тапкач шунда гына туктап кал. Бик алыштырып бирмә. Рәхмәт сиңа Аиша, бик зур рәхмәт үзеңә дә иҗатта зур уңышлар һәм көтәбез синнән клип. Көтегез, Алла бирсә, тиздән булачак. Yüregi yok
Бу атнага минем сезгә җиткерәсе сүзләрем шул иде. Онытмагыз, Тымауның һәр бер эпизоды TMTV каналының ВКонтакте социаль шелтәренең официаль группасында һәм tmtv.online.ru сайтында чыгып бара. Программа буенча комментарийларыгызны шунда калдырсагыз була. Алар безгә бик кирәк. Сезнең менә булды DJ Вас һәм iPad. Пока. Солнце не в лоб, а чуть сбоку. Вот он. Включи, попробуй песню. Так. Нормально? Нормально не цепляется? Я не знаю сейчас как. Что делать? Специально для MTV, TMTV мы снимаем эту передачу про съемки. Вот, или как называем ее, называем кухню, наверное. Вот, сегодня мы снимаем клип для Хани Фархим. Снимаем на крыше Гранд-отеля. Не знаю, погода пока то хорошая, то плохая, то солнце, то без солнца. Вот, все зависит, как всегда, от него, от нашей матушки природы, этого желтого рыла, который светит наверху. Вот, это наш оператор Ильдар, это тру-мастер. Вот. Моя правая, левая рука, там туда-сюда, мы с ним одно целое, мы с ним братья, там, по крови. Вьетнам вместе прошли. Вот. Конепу сейчас красит пока что. Вот. Сейчас будем продолжать съемки, пока есть солнце. Вот, так что так, продолжаем. Да. У моих ног такой красивый парень молодой. Мне это очень приятно. О, да. Так. Ничего, зато так веселее. Вы мне предложили, заметьте. Өзі баламның қырыры, баламның балары, есілігіме алып қайта, ұнықтылар мені тағы. Өзі баламның қырыры, баламның балары, есілігіме алып қайта, ұнықтылар мені. Өзі баламның қырыры, баламның балары, есілігіме алып қайта, ұнықтылар мені тағы. Ұнықтылар мені тағы. На солнце же выйдет. Да, даже на проверке. И сейчас солнце, главное, вышло. Солнце вышло, да? Да, солнце вышло. Светлее стало. Вот, Это стену где рисуют? Айдат? пока он сегодня в Альмеческе. Ай. Вот, он пока будет минуть. Бүгін Аллаға тапшырып,
Баламның балалары деген бик яратып җырлаган җырыма клип төшерә башладык. Казанның бик матур урыны, иң яхшы отельләренең берсе Гранд Отель Казан. Исеме туры килә. Менә шулай 7нче катка, күкнең 7нче катына күтәрелеп. Бу җыр минемчә бик кирәк. Мине дәвәтиләр бик яхшы аңларлар. Тормышта, Аллага шөкер, мин үземне бик бәхетле саныйм, чөнки 2 кыз үстердек без. Инде хәзер менә кызыбызның, зур кызыбызның Алиябезнең кызы бар, Әминәбез. Һәм бу җырымны мин әлбәттә җырлаганда бары тик аны күз алдыма китереп җырлыйм. Бик тә ышанасым килә балаларыбызга да, ата-аналарыбызга да бу җырым минем ошар дип. Инде клипта шулай ук минем Әминәм булачак. Һәм дә инде берсеннән-берсе талантлы балалар. Уңышлар телим бүгенге иҗат төркеменә һәм бигрәк тә менә режиссерыбыз Айдарга. Без әле миңа калса бер-беребезне дөрес аңлап, уртак тел табып, матур гына эшли башладык.